Мәулә Кылый. Хикмәте хәким. Гыйнаят нуры рәхмәт кадер төндә. Кулларына булур рәхмәт кадер төндә. Күк хиҗабы ачылур кадер төндә. Гынахларың кәчилур уяктыр кадер төнендә. Руза тотып кыйл намаз, гынахын дин бул халяс. Хакка йыглап кыйл нияз, кабул кадер төнендә. Кадер төндә тор уяк, кул күтәреп кыйл теләк, ни теләсәң булур хак, теләң кадер төнендә. Рамазан айы ничәсе? 27 кичәсе. Шулдур кадер кичәсе. Ятма кадер төнендә. Кадер төнен белгәнләр, ятмай уяк торганлар, мурады ни булганлар, булды кадер төнендә. Кадер төне сәгадәт, ятма төнне, кыйл тәгать, хак дин булур гыйнаят, күргел кадер төнендә. Күк хиҗабы язылур, хак дин бер нур бирелур. Дәүләтига күренүр, ул нур кадер төнендә. Нур булур күкдә баян, һәр кемгә булса гаян, дөнья ахирәт әман, булур кадер төнендә. Ул нурны күргән адәм җәннәттә булур әман, хак теләгән бирде тамам, тапды кадер төнендә. Мәулә Кылый, намаз кыл, кадер төнен уяктыр, хакка йыглап тәүбә кыл, кичерер кадер төнендә.